Кыю кызлар төркеменең супер җырчысы Рүзилә, карале син шундый чибәр, сиңа карап кына торасы килә, сине менә үбеп кенә торасы килә. Ничек алай ул? Белмим. Тырнакларыңда күрсәт әле безгә. Ай, бу тырнакларны 5 сәгать буе, 5 көн буе ясадыңмы? Юк, моңа бары тик 2 сәгать вакыт кына китте. Карале шундый сорау бирәм әле, 100 дустың булганчы, 100 сум акчаң булганчы 100 дустың булсын диләр. Әгәр дә инде ул 100 дустың да хәерче булса нишләргә? Беләсезме, ничек дип әйтергә мин? Дуслар бит инде ул һәр вакытта да менә алар тирәкәйме? Чын дуслар дип әйтәм. Менә хәерчеләр булса килеп сорасалар, әлбәттә инде мин үз ярдәмне аларга күрсәтәчәкмен. Шуның өчен бит инде алар дуслар, бүген мин аларга ярдәмне күрсәтә. Алар бит гомер буе гына хәерче булып тормаячаклар. Шулай бит һәр кеше үзенчә тырыш, үзенең теләгенә ирешә. Үзенең ниндидер куйган максатына барып җитәргә тырыша, шулай бит. Менә бүген көндә минем хәлемнән килгәндә, минем көчемнән килгәндә, мин дусларыма булыша алсам, бик бәхетле кеше булачакмын. Ни өчен дисәгез, тормышта төрле хәлләр була. Бүген көндә рәхәт, икенче иртәгә ничек дип әйтим, тегә читенлекләр дә булып ала, гел рәхәттә генә яшәмисең. Шуның өчен Читенлекләр булганда сиңа булышучы дусларың бармы? Кем булышты соңгы вакытта? Читенлекләр минем аның кадәр читенлекләр бүген көнгә килеп чыкканы юк әле, мин бит әле яшь. Яшь, чибәр, матур, тырнакларым әйбәт, тормышка ябышам дигән. Ә үзең соңгы вакытта кемгә булыштың? Менә, например, минем дусларымның иптәш кызларының балалары бар. Минем бер көнне иптәш кызыма кирәк иде эшенә барырга. Аны баласын калдырырга кеше юк иде. Әлбәттә инде минем буш вакытым булгач, мин аңа әйттем, миңа керт менә көне буе аны баласы белән бергә утырдык. Сине яратучыларны үбеп аласың барсында? Ой, алай үбүне өлөшүп берсәң, һәрберсенә нәрсә дип әйтерләр микән минем турында бер. Бик матур кыз дип әйтерләр. Белмим. Пока-пока.